Камал театры артистлары бүгін ішке шықты һәм шунда оқытырыш жиып, яңа сезонға әзірлік хақында да фикір алыштылар. Нинди премьералар булачагы да ачыкланды. Труппаның бір өлешендә репетицияләргә дә кирешкән яңа сезонда тамашачыны нинди спектакльләр белән сөендерүләр һәм артистлар нинди кәеф белән эшкә кирешкәне хакында Дина Хисаметдинова. Галиәсгар Камал театры артистлары эшкә килә. Җәйге ялдан соң бу беренче очрашу. Бик сагынып, иптәшләрне сагынып, дусларны сагынып, театрны сагынып, рәхәтләнеп эшкә киләбез. Мин үзем Франциядә булдым бу елы. Июль аенда анда мине кунакка чакырганнар иде, үзләренең сабан туйларын үткәрделәр, шунда мин катнаштым. Бәйрәмнәрдә Петров бәйрәмендә булдым, Мамадыш районының Җириендә булдым, үземнең туган ягым Зәй районында Кашкатау дигәндә булдым. Планнар зурдан, кем әйтмешли, бездә шулай диләр бит инде. Мин гомумән өйдә күп утырырга яратмыйм. Шуңа күрә мин тагын ял итәр идем. Шулай да ял итәргә вакыт юк инде. Быел сәхнәдә күрсәтеләчәк Зөлфәт Хәкимнең Бармы ришвәткә дәва һәм Илдар Юзеевның Ак калфагым төшердем кулдан спектакльләрен узган сезонда ук әзерли башлаганнар. 111 сезон исә Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләр спектакле белән ачылачак. Аның режиссеры Георгий Цхвирава. Цхвирава Георгий Зурабович аны тамашачылар хәтерләргә тиешләр. Гадәттә режиссерны бик белеп бетермиләр, хәтерләмиләр. Бу очракта спектакльне хәтерлиләр дип уйлыйм. Бу Ханума спектаклен ул безнең театрда сәхнәгә менгезгән иде. Бу юлы Җилкәнсезләр, Кәрим Тинчурин Җилкәнсезләр әсәрен тәкъдим итте үз театрыбызга. Һәм бүгеннән репетициялар башлана. Яңа сезонда театр артистларын күп санлы гастрольләр, тамашачыны 3 премьера көтә. Шулай күркәм гадәт буенча театр республика көненә дә зур бүләк ясарга җыена. 25 августтан 30-на кадәр тамашачы хозурына 6 спектакль тәкъдим ителәчәк. Дина Хисаметдинова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.